Тубыл шәһәре Себер Тотар мәдәниет үзәге 30 еллык юбилейын 2 көн бәйрәм итте. 26 октябрьдә чараның тантаналы өлешендә юбилейга чакырылган үзәкнең хезмәт ветераннары, өлкә һәм шәһәр хакимият вәкилләре, Татарстан Республикасыннан килгән кунаклар, Бөтен дөнья татар конгрессыннан килгән вәкилләр, үзәк хезмәткәрләре катнаштылар. Юбилейга килүчеләрне милли күлмәкләрдә каршы алган кызлар, фойеда оештырылган вакыт һәм кешеләр дип аталган фотокүргәзмә чарага бәйрәм рухы өстәде. Я премного благодарна и рада тому, что ты теперь тут хозяйка Медной горы. Дело в том, что мы ведь долго-долго ждали именно директрису женщину, которая как свой семейный очаг хранит, так и тут она будет себя в своей тарелке, коллектив создаст такой, который мы, татары, видим. Как мы видим? Мы видим именно как отца единая семья, чтобы постоянно мы могли видеть на вечерах ваше улыбчивое лицо и ваших всех сотрудников, которые делают общее одно дело. Это дело, конечно, наша татарская культура. Мы, конечно, в лихие 90-е начинали, первые десятилетия. Оно очень было в свое время очень сложным, в то же время интересным. Надо было сначала вот найти таких энтузиастов, которые могли бы именно свое творчество личное показать, вклад внести и вносили. Бүгінгі күнде мен 7 ел дәуамында Динара Нәркис қызы жетәкләгән Себер нурлары ансамбльна йөреймен. Ансамбльнең барлык стажы 9 ел. Без төрле бәйгеләрдә катнашабыз. Татар җырлары, татар халык җырлары, эстрада җырлары, мөнәҗәтләр башкаручыларыбыз бар. Шул ук шәһәр күләмендә үткән төрле конкурсларда катнашабыз. Беренче, икенче урыннар алган фронтовые дали, День единства, менә шул шәһәр күләмендәге 9 май бәйрәмнәрендә катнашып, Нинди җырлар башкарасыз? Без башкарабыз татар халык җырлары, шул эстрада җырларын башкарабыз. Ай җаны суларда яраткан җырларыбыз, гармун, күп төрле асыл яр. Күп инде барсын да әйтеп булмый, санап булмый. 7 ел дәвамында мин тоже монда бик күп җырларга өйрәндем. Дөрес җырларга өйрәндек инде. Йөрибез без монда бик теләп. Ансамбльдә ничә кеше? Ансамбльдә без 5-7, менә шул 7-сендә йөрибез. Теләр идем мин барыбызга да зур уңышлар. Шул ук үзәккә Гөлсинә Хәлил кызы урынбасары Фатима Хайрулла кызы җитәкләгән яшь коллективка иҗади уңышлар үзәк һәр вакыт гөрләп торсын, ишекләре һәр вакыт ачык булсын. Матур һәм якты. Бәйрәмчә бизәлгән залда кунакларны үзәк хезмәткәрләренең шәһәр башлыгы Владимир Мазур, өлкә милли мәдәни автономиясының башкаручы директоры Тимергали Мирасов, өлкә думасы депутаты Юрий Юхневич, шәһәр думасы депутатлары Валентина Беспалова, Сәид Хисматуллин, Михаил Никитин, Мәдәният һәм туризм комитеты рәисе Анна Кривоносова, шәһәр милли мәдәни автономия рәисенең урынбасары Нурилә Шамратова, Бөтен дөнья татар конгрессы вәкиле Алмаз Нургалиев, халкыбызның мәдәниятен, телен, гореф-гадәтләрен саклап калуда зур эшләр башкарган тырыш эшкуарларын рәхмәт хотлары белән бүләкләделәр. Добрый день, дорогие друзья. Я сейчас смотрел на экран, смотрел на выступающих, немножко вспоминал нашу с вами историю и пришел к выводу, что я искренне рад вас видеть, еще более сердечно рад поздравить с этим замечательным юбилеем, 30-летием. Благодарственным письмом Департамента культуры Тюменской области награждается Хасан Мидхатович Кучашев, артист Центра сибирской татарской культуры. Заслуженные аплодисменты
центре. Вы видите, как вас любит население, как любят ваши земляки. Хасан, не надо нам представлять, но он победитель всевозможных конкурсов, участвующих на разных площадках по всей стране. Я желаю вам дальнейшего творческих успехов, дальнейшего роста и несите нашу культуру на всю нашу большую страну. Спасибо вам большое. Сибир Татар мәдәният үзәге җитәкчесе Гөлсинә Ташкиева, аның урынбасары Фатыйма Мамшанова, сәнгать осталары, җырчылар, мәдәният үзәге хезмәткәрләрен намуслы, нәтиҗәле хезмәтләре өчен мактау грамоталары белән бүләкләделәр. Сибир Татар мәдәният үзәгенә юбилей уңаеннан микроавтобус, ноутбук, репетицияләр үткәрү өчен акустик аппаратура, туқыма алу өчен сертификатлар һәм башка күп бүләкләр тапшырылды. Кичә программасы бәйрәм табыны артында дәвам итте. Яхина Роза Нәби кызы. Шулай ук сәхнәгә чакырабыз. Октябрь көнне тубыл тамашачыларының яраткан берсеннән-берсе талантлы җырчылары, биючеләре, Казан кунаклары, Татарстан Республикасының халык артисты Фердинанд Фәтхиев, Татарстан Республикасының ат казанган артисты Вагыз Байрамов, төрле бәйгеләр лауреаты Гөлназ Гафурованың чыгышлары юбилей концертына ям өстәде. Казан артистларының талантлы чыгышларын бөтен концерт дәвамында алкышлар белән озатты тамашачылар. Сәхнәдән бөтен дөнья татар конгрессы вәкиле Алмаз Нургалиев шәһәрнең 17нче мәктәп укучыларына, татар теле һәм әдәбияты укытучылары Баниса Ниязовага методик кулланмалар, татар теле һәм әдәбияты, әлифба, уку китаплары, дисклар, түбәтәйләр, калфаклар тапшырды. Искиткеч күңелле, онытылмаслык булып узды бәйрәм тамашасы. Ерактан килгән кунакларга Сибир Татар мәдәният үзәге җитәкчесе Гөлсинә Ташкиева рәхмәт сүзләрен белдереп, юбилей уңаеннан чыгарылган Татар үзәгенең тарихына, монда хезмәт иткән коллегаларына багышланган кешеләр һәм вакыт дип аталган яңа китаплар, рәхмәт хатларын тапшырды. Тамашачылар Татар үзәгенә, хезмәткәрләренә якты киләчәк, иҗади уңышлар, халкыбызны матур концертлар белән шатландырып торуларын теләделәр. Кайда килсәң, урман юлыннан, йөгерә-йөгерә, каршы чыгармам, тәмле җиләк белән сыйлармын. Җиләгем, кура җиләгем, сагынып көтәм сине җиләре, җиләгем, кура җиләгем. Sağlık eten sine şiire